Қайда қимақ, шында қунақ дей тотар халық мәқалет. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі күреш тапшыруы, һәм Аллаға шүкір қунақларыбыз отына сайын һәр дайым біздің аш бөлмесіне келе тұралар. Һәм инде бүгінгі қунағымызда қаршы алығыз. Еш башқарушы, еш жыршыбыз, Яңа Йылдыз проектінің бірінші жеңушісі Эльвира Мифтахова. Эльвира, сәлем. Исәнмісіз? Исән, Аллаға шүкір. Ай, нендей тәмлүшкәләр. Мындай тәмлүшкәләрні мен яратам. Немесі Так. кофе, Өзің? турецкий кофе. Өзің ясадың ма, өзің сатып алдың ма? Жоқ енді. Түркиядан қайтқан ақырысы. Түркиядан Эльвира, көптен қайтқан түгіліне. деп ойларсыз. Ярат. Түрік шәйі. Түрік шәйі, һәм енді сондай тәмлі. Нелер шәй ішерсіз. Өзің де яратасың ма? Өзім де яратам. Алай бұлға шеде тапшырып біткеш, бірге шәй ішербіз. Біздің коллектив зур. Ярашлай тұрбыз. Қызлар тәмлүшкені яраталар. Нәрсе алдап тұрға, енді мен де яратамын тәмлүшкелерін. Біз біргелешіп шәй ішербіз. Қазір мен сеңа бүгінгі тапшырыбызның шартын аңлатам. Біздің телевизион тамашашыларыбыз рецептлар юлайлар. Қазір ілгірек біз ол рецептіні көрсетедірек, фотографиясын қазір көрсетмейміз. Біз мұнда қазір жайып салабыз бүтін ингредиентларны, бүтін ризықлар, продуктларды бетебізіне, сен шуларға қарап, өзіңнің ішкі тыйымлы хисіне таянып, фантазияны ішке жегіп, бүтін болған тәжірибеңді еске түсіресің де, аш бөлмесіндегі тәжірибені һәм етесің. Так, бұл мағайын шолай бердір, шунды ризықтар деп, пішіре башлайсың. Сеңа пішірге берілі 30-35 минут, та бәлкім 7 секунд. Аннан соң тапшыру ақырында біз тігі рецептіні алып көрсетеміз. Шауыштырабыз, сенікі білен менекен. Әгер де дұрыс келіп шықса, біздің тапшырубыздан генераль спонсоры болған Көкмара металл сауытсаба заводынан әлігі Көкмара табасы құймақ пішіре тұрған. Таба бұл, мақсус. Білін несі деген, міне құймақ тұрында еқылған етмәрін бетіне. Сенікі болашақ юғы екен. Бұл таба мұнда қала бізге. Несі? Телефон тамашашыбызға. Кейте, аңлашылды ма? Аңлашылды, Мен саңа оңышлар тілеп қалам. Рахмет, болашасыздар бітім. Тіл білен болашырға мен әр уақытта да риза. Кеңеш береге десең енді мен айтайынды олай. Ләкин менің болашу әлі жеңу деген гарантия түгіл, сенке мен өзім де ол рецептіні білмеймін. Шуған көре тәмлі күрәшімізді башлайбыз. Шулай тіріп Эльвира міне. Сен Эльвира ма, Эльвира ма? Эльвира. Яра, Эльвира. Алайса біздің біреу сатар ресторациясында есен аштырған шылай. Эльдан Ильға. Тауық. Туш етті деп етебіздің өзіңі? Ағыру дейінгі. Шампиньон гімбәсі, суған, емырқа, қоялдар көке дедер. Так, бұл нәрсе бұл. Сода кебек. Сода һәм ұн. Міне мұнда сеңа ярдымға келерге тиіш біздің міне 2 таба болуы. Мұнда бірінде кастрюль де жоқ, мұнда 2 таба. Не үшін 2 таба? Не үшін міне мұндай таба екенін де білерге керек, түшінерге керек. Нәрсе әзірлеп бұла міне бұлардан қазір. Әйде, ойлап қарық. Міне бұл енді құймақ пішіре тұрған таба енді көріп тұра. Кіші ақыллары бар екен бет өзіңде, балақай. Құймақ, міне. Міне көкейі де бар, оны да бар. Сауыты да бар. Сауыты да бар. Бұл енді мұнда біз гүмбә білән тауықны әйбәт кіна шылай жариттәбіз жағында. Аларын атығыр суған білән. Суған білән, Мен суған білән мұса тәмірек бар. бек әртімәй тәмі бұл. Шуннан. Шулай теп біздің тәмлі құймақ не келіп шығайынды, с начинкой. Шындай начинка солайынды. Не білән, сүт білән. Аны кімдір байтып теге конверт етіп тәттірек, кімдір түгәрек етіп түгәреклер. Сен неше кіші, сізде неше кішілер қалетті? Сен Башқұртстан қызысың беті ме? Мен Башқұртстаннан. Біз құймақны біз начинке ашайбыз. Бұлай мой білән бейбіз да жирны етіп шылай. Бәлкім ұшылайған ашарбыз. Ярап, таба ұтмыша қаласың. Жоқ, бізге результат керек бейді. Бір құлға құймақ, бір құлға қошық күлән теген. Ярап, мен сеңа қазір оңышлар тілеп қалам. Рахмет. Қабаттап айтам, әгер де жеңсең сені таба кіті. Нәрседен башлайсың. Мен әйде бұлай. Құймақны біз бетінде әзірлеп бітірге шанасын қызырашақ. Бұл шабет мұндағы әліге сен бұл таба бірақсынан қыза тұрсын. Қыза тұрсын. Сен суған, гімбә, мәне шуларыны, шуның еше бірлерін тұрап, енді әкіріп, мұнда мой салып, еме? Мұнда табаға азата тұрсын, ол әзірлене тұрсын, үшінке ол пішіп шығырады. Әм мұнда менің ойлауымша гімбәні де, әм де
Тауық етінде уақ етіп тұрарға керектір деп ойлаймын. Әйе, шулай айтабыз. Бір яқтан шулай ішсең яқшы, бір жақтан білмеймін. Тәмірәк ол шулай не болғаш. Бәлекей құсайтлар болғаш. Міне, har kim turlicha yarata. Mana aja biz ishlaymiz, ya'ni. Amin Aliga o'zimizning topshirig'imizning general sponsori turida da motor so'zlarini erishtirdik. Do'stlar, Tamli Crash topshirig'ining general sponsori Kukmara Metal Savod zavodi aksionerlik jamiyati. Ham Kukmara zavodining ko'pdan to'lina yangi liniyasi chiqdi. U da bo'lsa, mana bu Safiya liniyasi. U liniyada shu bizning tobalar bor, hamda endi kastrullar. Narsa ayta olaman Aliga liniya turida. U Safiya liniyasi o'zining motor ismini to'g'ri kelib turadi. Shista, sof, qabatlanmas deganni anglatadi. U liniyani bo'ldiruvda qo'llanilgan texnologiyalar, sifatli materiallar hamda ishonchli furnitura Safiya liniyasining zotli ekanini oz siziqlab turadi. Safiya liniyasi savod sabolarining tubi 3 qatli hamona turli plitalarda qo'llanilib bo'ladi. Gaz, elektr, induksion plitalarda. Ham bu savodlarda pishgan rizqlar ular uzoq vaqt jilisini saqlab turadi. Kukmar Metal zavodining yangi Safiya liniyasida chiqqan barliq tobalar hamda kastrullar har bir shaxsning ko'nglina da xush kelar deb ishonamiz. Rahmat bizning sponsorimizga. Ya Elvira, sen ishni boshlading. Men ela moyni solib endi kutayotiram. Bunda so'g'onlarni bizani hozir tez-tez ishlarga tegish, ya'ni bu big joylar, bir yoqdan big joylar retsept, tilar bizga retsept. Ayyo. Biz seni bilamiz, Yangi Yıldız proyektining finalisti hamda jenguvchisi bo'laroq. Shulay bit. Ya'ni hozir aning bor endi, mana ikkinchisi bor. Ikkinchisi. Shulay finalga yaqinlashaydi gala konsertna. Sen birinchisida o'zgan yil qatnashib, jengu yovladim. Yovladim. Mana men sen turda bilam, sen Boshqirdiston qizi ekaningni, jurlaganingni bilam, boshqa bir narsalar bilmayman deb, narsa siyla olasan sen menga, ham bizning televizion tomoshabinlarga. Shulay sening klibing bor. Ayyo, klip chiqdi. Jir yozdik endi mana. Uzat bunda qizlarga boshlaymiz. Menga og'ash qoshiqda bersang, sizlar qoshiq dermi, qo'loq dermi? Bizda qo'loq. Qo'loq, men og'ash qo'loq bersang, men bu qatorga kirinib, yangi klibim chiqdi. Ayyo, bizani Bars Media kompaniyasi bik zo'r Turida. Hamini turtirmayman. Zo'r narsa. Zo'r ish ishladi, shu klipni tushirdik. Biz anda Innopolis shaharida da tushirdik. U ikkinchi kuni retro mashinalar. Menga shulay. Bek motor kelib chiqqan klip. Rahmat, ko'rdik. Qaradim. Rahmat, Bekzor. Shulay yo'q. Anda aktyor, ul kim? Ул aktyor Ratmir, mening do'stim. Kim ul senga deb? Bir kishi. Tugan, ko'rshi. Do'stim. Aha. Ул shulay aktyor model bo'lib ishlaydi. Shu aytib bo'lishdi menga syomkalarda. To'g'ri, ul shulay aktyor model bo'lib ishlaydigan sen o'zingda aktyor model bo'lib ishlaysan. Mening ishim, men turli proyektlarda qatnasham aktrisa bo'larak aya. Bu proyektlarga narsalar kiradi? Onda kliplar, reklama, turli promo aksiyalar. Bolalarga kontent ko'proq. Onda Bolalarga kontent? Ayyo. Anlatib bor ekan, qiziq betmadi. Bundir. Turli shunday qiziqli animatsiya ko'proq videoroliklar yozamiz. Ssenariylar yozamiz. Shularga Sen ondan önce sen aktyor bo'larak boshqarasizmi narsadir? Ayyo, aktyor bo'larak. Onda mana video specialist deb ataladi bu ish. Sen anda aktyor bo'larak da, operator bo'larak da ishlaysan endi. Lokatsiyani da o'zing shunda ishlagan bo'lasan, dizayner kebek qaragan bo'lasan endi. Mana shulay. Sen turib-turmanda azat o'tirsanda bular kirinib. Ayyo. Ular bitta isib chiqashaq. Shundan, yo'q, u senga endi ақша ketiradir bit endi. Albatta. O sen monetlashtirilganmi? Monetizatsiya. Monetizatsiyasi bor. U ishlarni qo'ya ko'rib bo'ladi. Instagram, TikTok. Ayyo, u ishlar YouTube kanalida. YouTube kanalida borami? YouTube kanalida bor. Siltamasini qoldirib biz. Videosida siltamasini ko'rishni do'stlar. Tak, yorar. Jurliysingdami? Jurlayman, albatta jurlar yozdiram. Alloh bersa men bit endi turk tamlish qarab keldim sizga. Yo'q, qag'ana tug'illar deb o'ylayman. Biz Istanbul shaharına borib qaytdik. Mening qiz do'stim bilan aytib shu shaharni qarab qaytdik. Bek g'oshiq bo'ldik u shaharga. Motormi? Ayyo. Sen menga aytali. Ko'rim Sultan Yashimali hamanda. Anda ko'plar. Ko'pmalar. Ayyo. O'zingizda kiyib qaradingmi sen? Ko'rim Sultan Ahmedlar ko'proq. Sultan Ahmedlar ko'proqmi? Ayyo. Ay, çok güzel kızsın deb qolmadilarmi ortimdan, ha?
Vay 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 deyip anda bitinde Türkler ala. Şulay, bek matur. Bir yalğız jergen kızlarını көрсәләр алып китергә дә мөмкиннәр. Benim хатыным буласың дип, ha? Hayda benim garem ama дип. Ярар. Тагын хәзер инде әле җырга килгәнче без бит сине балачак турында сөйләшмәдек. Кайдан син Башкириядан икәнен белдек башка. Әйе, мин Башкортстандан. Башкортстаннан икәнеңне белдек. Районнары, шәһәрләре. Әйе, мин Башкортстаннан, Илеш районыннан. Илеш. Исәмәт дигән бер бәләкәй генә авыл бар. Нәрсә дигән? Исәмәт. Исәмәт. Яркей, Верхний Яркей ерак түгел. Ага. Шул барысында турап бетерәбезме? Ул бит гөмбә бит тиз югалып бетәчәк, ул беләсеңме? Ул менә ул булат күренә генә зур булып. Әйе, күбрәк. Ул менә аны хәзер бетте китте бәсәлем. Син беләсеңме бу шампиньонны шикелеш ташыйлар? Тузлап ашыйлар бугай аны, әзрәк туз салып та тәмрәк куям, юкмы? Ну, туз салсам бит нәрсә тәмрәк була инде гадәттә без күнеккән ул тузга. Гадәттә булай ашыйлар дип әйтәсем килә. Ну, мин ашаган. Әйе. Шей бер ашаган. Гаиләдә әти-әниләрең җырчы, баянчы, гармунчы, ни өчен җырчы булып киттең? Әби бабайлар кемнәр җырлыйдыр ие? Мин әти-әнием үзләре әтием инде балачактан ук җырлап үстерде мине, баянда уйнап, мин инде шулай. Әтиң баянда уйныйдыр ие. Әйе, ну үзе ишат юлын Сайламады? Китмәде, әйе, ул юлынча китмәде. Әнием бухгалтер, әтием дә колхоз председателе булып эшләде гомер буе. Шулай итеп мин аграрныйга. Аграрныйга кирдең? Аграрныйга кирдем. Ай, исемен ничек әтиңнең? Разиф. Разифа, ну нәрсә эшләдегез сез? Ну нәрсәгә инде? Кирәк булган ул миңа. Экономист, бухгалтер? Мин Кем? инженер-эколог булып чыктым. Шулаймыни? Алайса ярый. Димәк, син рәхәтләнеп Greenpeace компаниясына барып, мин эшкә алыгыз әле, мин аграрныйда эколог укыган инде, әйтә аласың. Әйе. Хәзер бик актуаль тема экология темасы, шулай бит? Шулай, әйе. Так. Укыганда инде төрле студент чакларында Укыганда булат, укымадым инде. Бөтен конкурсларда катнашып, зачетлар аладыр менә шул. Җырлап, факультет, группа өчен. Дөрес әйттемме? Шулай инде, шулай. Якынча шулай. Шулай. Институтыбызның данын яклап, миңа бишләр куялар иде. Ну, кызыл диплом алдым инде. Биргәннәр инде кызыл дипломны. Бирделәр, әйе. Я. Шулай итеп, менә. Я иң беренче җырын хәтлисең, менә беренче тапкыр анда. Сездә бармы? Бездә мәсәлән Студ весна дигән. О, бары, безне. Фестиваль бар. Дворец молодежи да шунда. Сездә уза шулай. Әйе, Уфада. Һәр вакыт анда чыгып җырларга тиешләр. Әйе, шәп. Анда да син катнашадыр. Әйе, гел катнашадыр. Иң беренче җырлаган җырын хәтлисеңме? Иң беренче җырлаган җыр. Менә зур сәхнәдә дип әйтәм. Әйе, Мәликә җыры. Мәликәнең, кайсы җырын? Сөям сине, син дә мине. Сөяреңә ышанып, әлдә сөям шашынып. Молодец! Рәхмәт! Бола икән бит. Кемдер аны көләләр диетегә. Ничек нәрсә җырлый, шашынып, шешенеп дип. Шашынып. Бездә шундый бер прикол бар иде. Так, димәк, аның иҗатына мәктәбе булгансың инде. Әйе, бик яратадыр. Бу була димәк, каядыр 2000-нче еллар ахыры, шулаймы? Әйе. Инде университетта укыганда 2012-ләр, 2012-дә? Әйе. Мин аның иҗатын бик яраттым. Уразова иҗатын бик яратам. Шуңа шулай тыңлап, аларның мелизмаларын тыңлап үстем. Сеңдердем үземә. Хәзер инде менә үзеңнең юнәлешеңне башлаган шулай бит. Аннан соң ярар укып бетердең, берәр тапкыр, берәр ел булса, берәр көн, ярар, берәр ай, берәр көн эшләдең үзеңнең профессия буенча, диплом буенча. Яисә кайтып, гадәттән чык була, беләсеңме чык? Кайтарды әти Разиф битеме? Әйе. Әтием Разиф. Син бик каты хыялланган идең. Син гаиләдә малайлар юкмы әллә? Бар, юк, иң зур абыем бар. Ул аграрында укыгандыр бит, ул шулай. Ул нефтяныйда. Менә әти, олы улыңны нефтяныйда эшләттер алмадың инде укытты дәресләргә. Олы улыңны аграрында укыттыра алмадың. Шуның өчен мин бардым аның урынына. Менә диплом, менә сиңа диплом булсын. Сау була ти, мин киттем җырларга. Шулайрак булды да ул. Әти, ай кызым. Нишләпсең әйтмәдең аның соң әти. Төшенмидең менә инде син. Менә шуңа әтиләр иң
Bik yaxşı kişiler süzde yok atiler. Kızlarını bik yaratar biliyorsun. Eybetin tiriler. Bağlara bik eybetin tililer de son lekin. Alarga yaşırga bit ol. Tilek bilen ondan son. Ders aytam mı? Dürüst. 100%. Şuna üzeri söylesinler. Aslında etilik bulmasın. Rati sin. Nasıl gerek mi öyle ki? Так, мынса соңырақ болар. Bizge toğun gerek. Toğun pişire gerek bize değil mi? Toğun. Toğun da pişire gerek. Mısın da salsak var. Sımından salsak da var. Çünkü bizim işimiz küp. Yarar. Buldu değil bu. Uqırga gittin, uqı bitirdin. De? Bitirdim. Qozonga yol tuttun mu? Yok, men Ciddi yani belki sen Мәскәүдә яшәп алдым. Üsküden işledin. Мәскәүдә инде үземне Agrarniyдің tağı da yuvarrağına qara gittin. Мәскәүдә үземне ничек әйтәләр? Сынап бара. Выйти из зоны комфорта диләр бит. Ага. Шулай итеп вышла из зоны комфорта, киттем бер белмәгән шәһәргә. Анда инде үземне шулай ук татар сферасында сынап карага булдым. Анда татар культурный центр бар. Әйе. Татар мәдәният йорты. Шунда эшкә кирдем, шунда эшләп алдым. Әзрәк. Менә шулай. Аңладым, күрдем Мәскәүнең ни кадәр кыйбат икәнен. Кыйбат икән. Әйе, димәк, Мәскәүдә эшләдең дә, оннан соң рәхмәт Мәскәүгә сүзегезгә булсын дип. Әйе, кайтып киттем, Казанга кире килдем. Мин Казанда яши килгән иде инде. Әллә кашан. Матур шәһәр. Бик хыялландым. Татарлар күп. Әйе. Шуңа шулай итеп мин Казанда түгел, Иннополиста оказалась. Иннополис бит инде барыбер, Казан бит инде. Казаннан ерак түгел инде, әйе. Заны аермыйбыз инде. Барып Казан дип әйтәбез. Бергә шунда, әйе. Ярар, һәм менә бу яңа Йылдыз проектына килеп эләгүең ничегрәк булды синең? Ничегрәк булды? Мин анкетаны күрдем, әйе, Instagram шилтәрендә анкетаны күрдем. Һәм инде әйдәгез, шулай итеп карыйм әле дип, гаиләм белән шулай итеп алдым. Сөйләшеп алдым да, әйдә, эшләп кара ди, почему бы нет. Мин гел икенче урыннар аладыр инде, гомер буе. Ниядер? Не, мин җиңмим икән дип, шулай гел икенче урыннар алып йөри дим. Аңламай дим шуны. Что со мной не так? Ашу килә. Ашу килә. Бөтен эшләрдә беренче урын эләкмәй бит. Әйе, шулай. Әзгенә калаймы? Нигә икенче? Нигә әле 3тә, 4тә шуның хәтле обидно түгел икенче урын кебек. Иң обидный урын икенче урын. Шуңа. Шуннан Монда катнашсам әйтәм, җиңәм мин дидем дә, шулай итеп үземне настроила. Во. И шулай. Дөрес настрой күрәсезме? Дөрес настрой булгандыр инде, әйе. Һәрбер биргән киңәшләрне үтәп, шулай итеп үттем, әйтәм. Всё, килеп чыкты, минем хыялым чынга ашты. Мондый хыял чынга ашкан ниндидер бушлык булмыймы иште, менә барасың да. Һәм бушлык барып килә. Кара әле. Булды менә. Булдымы бераз бушлык? Әйе, бераз бушлык булды, мин Хәзер нишләргә? әйе. Максат юкка чыкты бит. Менә бардың, гомер буе гел ике монда. Хоп, беренче. Бәтәш дип калдым. Әйе. Булды бит бу. Яңа планнар, яңа максатлар әзерләр кирәк. Яңа планнар, яңа максатлар килеп чыкты, әлбәттә. Хәзер инде ләкин менә максатны, хыялым уже чынга ашкач, икенче якка тарта башлады менә. Нинди икенче якка хәзер Хәзер спокойствие, гаилә, ниле, шулайрак. Гаилә турында уйлана башладың. Гаилә турында уйлана Якыннар белән күбрәк аралашырга Якыннар белән күбрәк аралашасың. Ниндидер стабильность. кирәк. Артист эше бит инде ул стабильность не обеспечивает. Шулайрак. Юк, хәзер бит нәрсә эшләргә була. Хәзер бит теге җырлар яздырып, клиплар куеп, андан сәдер төшереп, контент ясап, Контент ясап, кеше күрә дә. стримда да акча эшләргә була. Ага. Өйрәтәсезме? А? Өйрәтерсезме мине? Әй, стримда. Анда сезне яшьләрне өйрәтәсе, хәзер яшьләр безне өйрәтәләр инде. Ничек нәрсә эшләргә кирәклеген. Без балаларыбыздан өйрәнәбез. Алар хәзер өйрәтәләр. Менә шулай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Кара, монсы булды диярдек, менә нәрсәсе генә булмады моның. Монда әйдә тузлар бурычында салыйк әле без. Тузлар бурычын салып җибәрик. Чөнки мин бик тузлы бурычлы бер яратам. Бер тузны үзең сал, яме? Biraz aşarak olsun öyle. Azırak nette
Соғы шықты. Yok, suyu çıksın, zaten hazır kaplap. Akırın alıp pişsin. Еще не бар Var бит. gerek. Süt. Sütü var. Bunda salayık mı sütünü? Süt kıymak için tügül mü neydi? Salabız, sal desen. Bu neyrak bit ezgine salık mı iken? Керек, Ey керек. ezgine. Salık jiberik, чтобы тегene. Porda pişsin. Evet, temli bol oldu. Zaten hazır yapıp koyarız, kapkaç bilen. Hem bizge indi kuşira kerek kıymakla bilenlerin. 8'de turam. İyi. Yok. Zaten kısabız. Tak. Nasıl tamam. Teşekkür ederim. Hazır alabız. Sizde kuke deydiler mi? Kuke. Kuke. Soda. Sen kuma bilinler pişiresin mi kıymaklar bilinler? Әйе, құймақ пішірге яратам. Namda zoruna pişirgenin var mı? Әйе. Аңтабасы да махсус шундай. Мен оны орындарда аштырачакмын, деме? Сен алай жайлыраак болачак. Яғни рецепт, шәп рецепт бергәне аңа. Конечно, онда әзрәк җитмәй, яра. Нәрсә җитмәй? Савыт зуррак кирәкме? Әйт. Юк, савыт зуррак түгел. Без бит инде рецепт буенча эшлибез. Монда бит инде үзеңчә эшләргә Yo, эшләү үзеңчә нәрсәне эшләрсең ки? әзрәк теге тәм бирергә, сладость. Шикәр кирәкме? Шикәр. Yo, тута, кара, тута. Шикәр булганда, Юк, теге тәм. әйе. Гимбә, тавык белән Давайте шикәр по бигүк рецепту, яра әйе. бетмәстер дип уйлыйм. Әйе, шулай, по Шуңа рецепту. туз, әйе, не белән, әйе. Всё. Шулай итеп без кыймак өчен инде әлеге нәрсәне. Кыймак кемдер эшлеге дип әйтә, эшлеге түгел. Кыймак боткасын әзерләдек. Бик сыйык булды бу. Юра, менә сиңа таба, мәгә карыйбыз нинди уңган хуҗабикә икәнсең. Исбатлап бу таба кызгандыр дип уйлыйм мин. Май саласыңмы син монда? Әйе. Әле бер ике тамчы беренчесенә салыйк инде, беренчесенә салыйк. Шулай гына менә шул. Салдым, конечно, монда. Ну ладно. Bir тамчы. Тамчы. Заманда бер дә кирәк булса. Әйе, шул кирәк, әйе, biraz. Күп кирәкме ул? Ну, шунда бер кая куеп торсаң була. Куеп тор, әйе. Эльвира. Бисмилlah әйтеп, әйдә, киттек. Мин читкәрәк китеп торыйм әле. Шартласа. Әйдә. Башла. Bismillah deyip. Әйдә, тишекләре калды. Мин куйыр. Моны катырак куйганмын икән бит. Әйе, катырак, әзрәк. Өчтә җитә. Эш җитә. Юка булды булай. Нәрсә, әнә агач кашык бар. Потоньше юкмы? Каядыр бар иде ул, кая куйдың соң син? Менә мондый бар, тагын беләсең бездә. Так хәзер итә. Юк, андый түгел. Может, ярайды. Янда карыйтыр. Менә бу җитә ул. Яр. Нормально. Әйдә. Хәзер менә әйтеп карыйбыз. Карыйганы. О, юка буга. Юканы Син әйтәме, катырак ашыра кирәк. Чөнки электр плитәсендә андый берне кыздыру җайсызрак минемчә. Газныкында аңлашыла. Әйе, редко. Можно. Молодец. Шыга бит, шыга. Булды. Бу тишкәрне игътибар итмә. Нормально. Ezgine o. İş tişik. Ансыгына. Şu normal. Ансыгына ярый. Карале, яңа шитер мен кыскача хәзер әйт. Яңа йылдыз проектын хәзергесен күзәтеп барасыңмы син? Күзәтеп барам. Аның финалы җитте бит инде. Финал тиз. Кем өчен җан атасың? Минем анда Бармы фаворитларың? күп кенә танышларым да катнашат, дусларым Хәтта, катнаша. Әйе. Һәм инде Алия өчен. Алия дигән бер кыз бар анда. Фамилиясын да әйтсен. Бадретдинова. Алия Бадретдинова. Мин синең өчен. Җиңсен дип ышанабыз. Җиңәр дип. Сиңа һава бирсә. Ярар. Белмим, инде белмим. Кара, син үзең менә әлеге йылдызлар фабрикасы бит эскилди. Яңа йылдыз проектына нәрсә алдың үзеңә менә? Син карап тор, яме? Мин сөйләштердем менә. Әйе. Киеп китмәсен. Менә үзеңә нәрсә бирде ул сиңа? Аңлашыла, клип, танылу.
Ең біріншіден ол зор мүмкінлік болды менің үшін. Мен бит инде Зур сахнага аяк катлар зур өчен. сахнага аяк атладым. Менә премияда катнаштым. Зур итеп TMTV премиясына катнашты. Катнаштым, Бу елны. Зур итеп зур сахнада мені бірінші тапқыр шулай шығардылар. Хореографиялар қойдылар, номерны шулай оформить итеп шығардылар сахнага. Һәм инде менә булды бугай. Хоп. Айда менә шулай куябыз. Икенчесен коркмыйча да ясый аласың. Син хәзергесен карап барасың да, карап барасың син, карап барасың бит инде. Хәзерге. Җитшәм шулай. Өлгергәндә. Өлгергәндә. Карыйм. Инстаграмда Аерыламы узганы белән быелгысы? Әлбәттә аерыла. Менә хәзер бөтенләй шәп чыкты. Первый, комом дияләр, почти. Менә. Иншалла булды бу. Алла бирсә. Аерыла нәрсәсе белән? Әлбәттә бу елны инде ничектер күбрәк аларны сыныйлар. Төрле вокал бәйгеләре дә аларның күбрәк безгә караганда, безнең проект. Сезгә барыбер җайлырак беренчесендә. Җайлырак, әлбәттә. Биремнәр. Без күбрәк информация алдык менә Лина Арифуллина үз командасы белән бит инде. Ансы чынлап та шулай. Күп ниләр совет итеп. Киңәшләрен бирде үзенең. Куып карасам җарым икән моны. Пешкән микән? Кунак пешә торасың, карап торам, Менә куып караш килә. Ул пешә әле. Бик тәмле булган. Тагын әзинәтте булсак була. Азгына. Менә син дә стартын кара, безгә кирәк беләсең монда бер 70 белен, 70 кыймак. Безнең коллективны ашатып бетерер өчен, бөтенесе дә, бөтен тамагы туйсын өчен, туклансыннар өчен 70 белен. Син хәзер 70 белен пешерә торасың, без хәзер бергәләшеп реклама карый торабыз. Достар, TMTV телеканалы тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Карагыз әле. Карагыз әле, монда бер генә Эльвираның кыймаклары, белемнәре инде әзер. Ләкин без монда дегустация ясаганчы, безнең бер рубрикабыз бар. Әгәр дә син рубриканы яхшы башкарып чыксаң, савыт-саба җумыйсың бүген. Әгәр дә юк икән, савыт-саба җуу синдә калачак. Димәк, хәзер монда төрле тавышлар булачак. Сиштеңме? Яңа йолдыз проектында яңа бирем биргәннәр. Яңа сәштмәме. Менә булачак җырчыларга тавышны кабатла дип атала. Бер тавышка да шуны кабатларга кирәк. Әйдәгез, интересно. Сиңа хәзер монда берничә тавыш булачак, син шуларны ишетәсең һәм нәкъ шулай кабатларга тиеш буласың. Әзерме? Әзер. Киттек әйдә. Беренче тавыш. Тыңла. Шул тональлектә мөмкинсең. Әйдә. Әйбәт. Анысы икенче бар. Әйбәт. 5ле. Мен музыка укчысы буларак сиңа 5ле куям. Әйбәт. Бу бирем өчен. Так. Дөресрәк бу тавыш. Булдымы? Папаракепа бум. Ага, шунсы бит. Папаракепа. Каядыр кайсы районнан син? Илеш. Илеш районында Разиф абый, мен папа түгел мен, әти дип утыра хәзер. Папа. Әйбәт, монсы да яхшы. Тамдыри титам тамтыри тамдыри титам тамтыри тита тамтыри тамдыри титам тамтыри. Шам бит? Ага, вы в голосе. Ура! Вы на танцах. Ага. Әйбәт. I'm a nut. I'm a nut. I'm a nut.
I'm a nut. Мана татарчасы яздырган. Амана. Так. Пиво. Onze kinderen. Diba. Амана. Soyrak. Дүртлеге тартты. Tarttı beni de rahmet. Ярый. Tağın var mı? Тагын бирөө. Витас пенсияга чыккан. Болды. Кого тапкар кайда? O bit вышел. Yo, yo, чите ярый. Ага. Ней. Була. Биттиме энди бизден? Там бирөө. Ким жырдаган билесизби? Hayır. Bulanova. Каян хатırlыйсыз? Бу бит син жырны качан чыккан билесизби? Неченчи жылда? Men 94. Hayır, men туған yıl. Молодец. Туғашта шул Туган айдалы? Пам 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 парам парам пам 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 парам парам пам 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 парам парам пам. Ну bir жериндегиндей алгачта кеттик, конечно. Чүнки ул жер заманында чыккач бүтүн радиолордон яңгырыйдыр, биз аны билебиз. Ну, тулайым алганда бишле куярлык булды. Молодец. Рахмет. Мынсы бир, мынсы ике. Биздин азыр дегустация убакыты жетти. Азыр карыйбыз, чынлап да шундай ризык булган мекен. Мен ачып карыйм телефонду, һәм сиңа күрсәтәм. Син әзерме? Мында теге барабан чыгарга тиешер азыр дик. Бабам! Babam şef. Dürüst. Şulay. Молодец. Афарин. Син бүгүнгү тәмле көрәшнең җиңүчесе. Менә бит тормышыңда 2 тапкыр җиңдең, ә? Беренче урын алдың. Яңа йылдызда беренче урын, тәмле көрәштә бүгүн беренче урын бер катнашучы арасында. Мында я син җиңүче, я җиңелүче генә була дирем. Туктале, шулай табаны тапшырганчы. Пышак баранды менә. Менә шунысын бирәле. Так, пышак булды. Минем моны кап карыйсым, минем ашап карыйсым килә. Тәмле булган микән? Синең кыймакларың. Так, яртысы миңа яртысын син ашасаң да була, миңа. Мин каршы түгел. Бисмилла әйтеп. Tamam. Көтүп турсундар әле бераз. Ашыгай. Ашты килгән. Калдырып булмый неме неме? Син камырҗыклар күп пешерәсеңме? Еш. Ну шул менә кыймаклап пешереп яратам менә шул иң яратканы. Бәлеш, Бәлешләр, гүбәдия. гүбәдия. Пишмаклар. Эш пешмәклек яратмам менә. Пешерсәм күп итеп пешерәм без күп гаиләдә. Күп булганда. Сез ничә бала үстегез? 3 бала үстек. Нормаль. Җитә, стандарт. Ярар. Үзендә аштык. Аша бетер балакай, аша бетер. Димәк, бүгенге тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводыннан әлеге Trend Style линиялы Кукмара табасы. Ул нәкъ менә кыймак пешерер өчен блинница дигән име. Һәм бу менә син бүген пешерде менә мондай диаметрысы кичерәк, монысы зуррак. Шәп. Менә сиңа кунаклар килсә, әниләрең, әтиләрең килсә, бер туганнарың килсә, рәхәтләнеп сыйларсың, якыннарыңны, дусларыңны менә бу таба белән, яме? Рәхмәт. Булай иттереп түгел, ә менә булай иттереп каршыларга Дөрес язсын. кулланырга. Дөрес кулланырга язсын. Дуслар, Кукмара металл заводы, акционерлык җәмгыяте, Кукмара Саудия маркасы ул вакыт белән сыналган саба. Әйткәне бишә төрле линияда табалар чыгаралар. Һәм инде аларның күптән түгел менә София линиясы да чыкты. Менә шундый кастрюльләре бараларның шулай ук табалары. Менә шул София линиясы саудсабалары, аның төбе 3 катлы һәм аларны бөтен төрле плиталарда кулланып була. Менә уникаль газ плитасы, электр плитасы, индукцион плитада. Менә син нидә плита тора өеңдә? Электрический. Ну, рәхәтләнеп кулланырга була. Индукция булса, ана София линиясының менә шул кастрюльләрен дә кулланып булыр
Иде, Кукмара заводының София линиясы үзенең мотор исеменә туры килеп тора. Чиста, саф, кабатланмас. Менә бу линияда булдыруда кулланылган технологиялар, шулай сыйфатлы материаллар һәм дә инде ышанычлы фурнитуралар София линиясының затлы икәнен ассызып каптыралар. Менә җәмәгать барасыз, аласыз София линиясынмы, Trend Style'мы, бараларның Stone дигәннәре теге таш дигәнне аңлата. Алып кайтасыз, кибетләре бар Кукмарада. Шулай Казанда 4 кибетләре, Павлюхин урамы 104, Рихард Зорга 11Б, Мусина урамы 23Б, шулай Ленинградский 27 һәм дә Царёвада да аларның фирменный кибетләре бар. Яисә интернет кибет аша кирип, заказ бирәсез дә Иннополисыгызга хәтле китереп бирәләр. О, шәп. Менә шулай. Яңа елларга, кстати, менә дигән бүләк. Әйе, шәп булды. Шуның белән тапшырыбыз тамам. Рәхмәт. Эльвира, зур рәхмәт килүеңә. Сиңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Яңа йолдыз проектында гына түгел, мен тормышыңда йолдыз булып балкып, якыннарыңа, гаиләңә, белмим киләчәктә анда тагын кемнәреңәдер дип әйтик, сөйгән ярыңа һәм шулай безнең телекраннардан балкып торырга язсын сиңа. TMTV телеканалында яңа клипларым, җырларым белән көтеп калабыз, яме? Рәхмәт. Тапшырыбызда да тагын килсәң, без шат кына. Олай бирсә, рәхмәт, чакырылса. Рәхмәт бик зур. Шулай дип, дуслар, тәмле көрәш тапшыру бүгенгә тамам. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Ашларыгыз тәмле булсын.